Татар моңсыз яши аламыни? Татар күңеленә моң кирәк. Тальяныңны гына сузып җибәр, дәррәү кушылыр аңа мең тирәк. Мең тирәккә кунган мең сандугач, шундук алыр аны күтәреп. Томырылыр ул моң җиде күккә, зәңгәрлеге артыр күкләрнең. Кайда гына тыңламадым икән, моң саркыган татар киен мин. Сайрар кышлар, тал тирәкләр белә, һәр бормасын әле киемнең. Ишкәкче карт җырын кили-кили, ярга кага идел дулкыны. Кар урманны киләп сыкрый урман, тарихлардан калган сулкуы. Бәлки халкым тарих чыңгылларын моңы белән имин үткәндер. Шул моң аңа сынмас канат булган, шул моңаны татар иткәндер. Кайда йөрсәм тоям татар моңын, ул уйлы да, моңлы, шаян да. Тирән елларда да тынмаган ул, тынмас инде килер заманда.